Мин рәссам булып эшләйм ти. Быяланың өстендә ниндидер һүрәттәр эшләй инде кардәш. Һәм кайһы вакыт бөҗәктәр, хайвандар эшләргә талап итәләр. Шундый заказдар килә инде бит, талаптар. Кешеләрне эшләмәйм. Ошондый эш ислам буенча яраймы дигән. Гомумән алганда рәссам я хаттат дигән эш ислам буенча ярай. Рәссам ул мана төрле һүрәттәрне эшләй, хаттат ул ниндидер язуларны, мәсәлән, хәдистәрне, ниндидер хикмәтле һүзләр, мәкаләләр бәлки бит яза. Унда гарәп телендә булһын, башка телдәме, был хаттат дип атала. Коръән аяттарын язмау хәерлерәк, әлбиттә. Чөнки буга сәбәптәр бар. Мана бунда кардәшин язганһың, мин кешеләрне эшләмәйм, ә кайһы вакыт хайван, бөҗәктәрне эшләргә туры килә дигәнһең. Хайвандарны, бөҗәктәрне һәм гомумән ян ияләрен эшләмә. Ошо талаптарыңның бер өлешеннән баш тарт. Һиңә бер хәдисте исеңә төшереп китәйек. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, әгәр кеше Алла Тәгаләнән куркып, ниндидер эштән баш тарта икән, Алла Тәгалә уга икенче яктан ризык юлын асасак, һине ярдәмһез калдырмас. Шуга эшеңдә шикле шөбһәле нәмәләр калмаһын. Алла Тәгалә һиңә уңышлыктар бирһен. Амин.